Bismillahirrahmanirrahim. Восток агрофирмасының Нево жетіштіру комплексы басуында изгі Озан яңғыры имам Мұқтасип Фатих Хазрет Нурулин һәм район башлығы Фатихасы белән зе аграриялары язгы кырышларына чыкты. Һәр елдагыча басуларда жер кипкәнне көтмичә, авыл хуҗалык хезмәтчәннәре күп еллык үләннәрне тукландыру эшенә кереште. Барс үзйөрешле агрегаты гектарына 1 центнер исәбеннән известlı селитр тарата. Күп еллыкларны тукландыру Восток һәм Зәйт шәкәре агрофирмаларында алып барыла. Язгы кырышларына әзерлеккә тикшерүләр үткәргән идек. Үзебезнең механизаторлар белән очрашып, хезмәт хаклары, кызыксындыру чаралары буенча сөйләшкән идек. Бүген әйтергә кирәк инде 100% әзерлегебез. Бүген без инде язгы кырышларына 24 елның старт бирдек. Күп еллык үләннәрне тукландырудан башлыйбыз. Уңышлы еллар булсын. Быел зәй басуларында 69 000 гектар мәйданда чәчү эшләре башкарылачак. Шуның 17 455 гектарын көзге культуралар тәшкил итә. Басудагы карның кинәт кимүе бераз соңрак планлаштырылган эшне иртәрәк башларга мөмкинлек бирде. Язның бер көне ел туйдыра ди халык. Зәй аграриялары да шул максат белән хезмәт куя. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.